Республикабызның әйдә баручы ике театры балалар өчен остахана тәкъдим итә. Әлеге чара турында тулырак без студиябызның кунаклары, Шәрык клубы хезмәткәрләре Вероника Кибекова һәм Раил Харисовтан сорап белербез. Хәерле көн, Раил, хәерле көн, Вероника, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Исәнмесез. Балаларның көтеп алынган язгы каникуллар башланып китте һәм сез аларга күчтәнәч әзерләгәнсез икән. Әйе, біз Киштүк проектын әзерләдек. Киштүк инде ул безнең балалар өчен театраль мастер-класслар. Әлеге проект 2023 елның җәеннән башланып китте һәм һәр каникул саен үткәрелә. Менә инде безнең язгы каникулларыбыз башланып китте. Димәк, Киштүктә үз эшен дәвам итәчәк. 25 марттан алып 29 мартка кадәр без нәни дусларыбыз белән Курчак театры дөньясына 5 көнлек мавыктыргыч сәяхәткә кузгалачакбыз. Нәни дусларыбызны нәрсә көтә? Ул инде Галиәскәр Камал театры, Әкият Курчак театры буенча экскурсиялар, Әкият театрында Курчак спектакле карау һәм шулай ук аның актерларыннан Курчак йөртү буенча мастер-класс үтү. Аннан тыш, Галиәскәр Камал театры артистлары да сәхнә теле, актерлык осталыгы буенча мастер-классларын үткәрәчәк. Без инде балалар белән Курчак, реквизит һәм декорациялар ясап, үз спектаклебезне булдырырга һәм аны сәхнәләштерергә ниятлибез. Әйе, тырышырбыз. Ничек язылып була? Балалар ничек киләр? Каян сезнең турыда белеп була? Группалар ничек туплана? Безнең турыда белеп була ул Камал театрының рәсми сайтында, шулай ук телеграм-канал бар Камал театрының һәм инде безнең үзебезнең дә каналыбыз бар. Анда без барлык мәгълүматларны куеп барабыз. Әлбәттә шуннан карыйлар. Һәм инде менә безнең әйтеп киттек бит 2023 елның җәеннән эшләп килә дип. Анда инде безнең килгән әти-әниләр, балалары килгән балалар, алар инде беләләр. Аларга әйтеп торабыз. Алар менә һәр вакыт, һәр яз, һәр каникул сайын безгә киләләр. Кабат. Әйе. Шулай ук менә әти-әниләрнең күп кенә сораулары, ашау балаларга каралганмы? Без әлбәттә аны карадык һәм инде алар Камал театрының буфетында дисәк тә анда ашау каралган аларга. Көне буе димәк балалар сездә шөгыльләнәр булып чыга. Әйе, сәгать 10-нан алып кичке 3-кә кадәр 4 дәрес үтәләр бездә балалар. 6 Яшь ягына килгәндә? 6 яшьтән алып 11 яшькә кадәр. Минем белүемчә, бу чаралар тематик рәвештә уза. Менә бусы димәк багышланган. Бусы багышланган безнең Курчак театрына. Алар бит инде менә Курчак артистлар белән Курчак йөртү мастер-класслары өйрәнәчәкләр һәм инде ахырдан Курчак спектакле күрсәтәчәкбез. Ә менә башка каникулларда безнең һәрбер каникул саен ниндидер яңа тематика. Кыш көне безнең Әкият әсәрләренә багышланган иде. Көз көне анда безнең тематика булмады, анда безнең артистлар белән алар мастер-класс белән генә шөгыльләнделәр. Һәм инде без уйладык та менә әйдәгез һәр тематикага багышлык әле дип шулай эшләдек. Монда бит әле сәхнә телдә өйрәнәчәкләр балалар. Әйе. Киштүк ул безнең нәрсәгә юнәлдергән балаларга театрга карата мәхәббәт уятуда. Аларның сәләтләрен ныгытуда, иҗат үсеше өчен каралган. Һәм инде менә шундый яңа тагын бер проект без барлыкка китердек. Ул театр балалар өчен балалар дип атала. Монда без мәктәптә эшләп килүче театр түгәрәкләрендәге балаларны үзебезгә чакырабыз, үзебезнең мәйданчыкка. Алар үзләренең спектакльләрен безнең сәхнәдә күрсәтәләр. Керү теркәлү буенча. Искиткеч матур күренеш, шундый мөмкинчелек балаларга бирәсез. Безнең республикабызның Татарстанның иң матур, иң зур сәхнәсендә үзләрен сынап карарга күрсәтергә. Бу безнең 26 март һәм 27 март көнне узачак. Халыкара театр көне уңайыннан без сез белән очрашабыз. Тамашачыларга да сез аерым бүләк әзерлисез Шәрык клубында. Әйе, безнең 27 март көнне кичке сәгать 7-дә Әсхәт абый Хисмәтов белән иҗади очрашу булачак. Һәм инде кызыксындырган сорауларны сез әзерләп килә аласыз. Без сезне Шәрык клубында көтеп калабыз. Язу, керү, теркәлү буенча шулай ук. Әйе, мондый иҗади очрашулар без тырышабыз 2 айга бер булса да ясарга. Әйе, артистлар барыбер кирәк. Урыннар бик тиз бетә торган менә декабрь аенда Эмиль абый Талипов белән очрашу иде. Урыннар 2 көн эчендә алынып бетте. Әйе. Чөнки моннан турыдан-туры үзеңнең яраткан артистың белән сөйләшү, сораулар бирү мөмкинчелеге, әйе, бик матур. Һәм инде әлбәттә бәйрәм уңайыннан сездән теләкләр ишетәсе килә. Сәхнә, театр сезнең өчен нәрсә ул һәм нинди теләкләрегез булыр иде, Вероника? Театр көне инде ул
актерларның гына бәйрәме түгел, ул шулай ук миллионлаган тамашачыларның бәйрәме дә. Менә шәхсән минем өчен ул театр, ул күңел дawасы. Шуңа күрә мин барлык сәхнә осталарына, театр хезмәткәрләремә үз рәхмәтемне белдерәсем килә. Сезгә иҗади үсеш телим, яңа үрләр һәм дә инде иминлек. Театрлар чәчәк атсын, тамашачылар күп булсын, заллар тулып торсын. Менә мин үзем театр факультетыдан булгач, театрның ниндирәк икәнен аңлыйм, һәм ул бит искиткеч серле дөнья. Аңа кереп китсәң, аннан чыгып булмый. Шуңа күрә менә театрда хезмәт итүчеләр, артистларга, иҗади кешеләргә һәм инде бик мөһим театрның бик мөһим кешеләренә, ул да булса тамашачыларга исәнлек, саулык теләп, бәхет белән, шатлык белән спектакльләр карарга насыйп итсен. Амин, шулай булсын. Сездән, яшьләрдән шундый матур теләкләр, төпле фикерләр ишетү аеруча күңелле. Без сезне һәрвакытта да көтеп калабыз. Ә инде тормыш юлыгыз, иҗатыгыз чәчәк атсын, бәйрәм белән сезне дип әйтәсе килә. Рәхмәт бик зур. Сезне дә шулай ук театр көне белән. Рәхмәт.